Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина бүгенге программада. Әлмәт районында ишек алларын ремонтлауга ярты миллиард сумга якын акча тотылачак. Эшләр башкарыла торган территориялар исемлегендә барлыгы 51 ишек алды. Кискен респиратор авыру диагнозы куелган кешеләр саны бер айда гыйнвар белән чагыштырганда 200-гә арткан. Эпидемиологларның статистикасы шундый, аны тулыландырмас өчен ни эшләргә? Әлмәт көрәшчеләренең хәзинәсе тагын бер медальгә артты. Арина Алексеева Якутскида узган халыкара турнирда 2нче урын яулады. Ул аягын югалта, ләкин бара алса яңадан ватанны сакларга китер иде. Сюжетыбызның герое 3 ел элек Украина шикләре янындагы окопларга тәҗрибәле хәрби буларак эләгә. Кайнар ноктада ул 20 ел элек булган. Бу аңа атышларда һәм махсус операция штурмнары вакытында исән калырга ярдәм итә. Начинается мелкими пазиками, вазиками, там какими-то, у кого что есть, там, перевозить там километр 40. Ышанычлы караш, тыныч тавыш. Рамиль Гарифуллин 2022 елның күзендә махсус хәрби операция зонасында хезмәт итүе турында нәкъ менә шулай сөйли. Һәм бу аның тормышындагы беренче кайнар ноктасы түгел иде. Первый опыт у меня это Северный Кавказ. Минем беренче тәҗрибәм Төньяк Кавказ. Ул чагында мин вакытлы хезмәткә алындым. Ул вакытта Төньяк Кавказда тотрыксыз вәзгыять булды. Новосибирскига 19-нчы ярмак отрядына чакырылдым. Аннан Төньяк Кавказга киттек. Рамиль Гарифуллин Кавказда 7 ай була. Бу вакыт эчендә 20 елдан соң кирәк булган тәҗрибә ала. Ләкин ул вакытта да хәзер дә көрәш сугыш кырында гына түгел, үз-үзең белән дә бара. Страх, конечно, есть, только говорят, дурак не боится. Курку бар әлбәттә, әмма соңгы мизгелләрдә ул юкка чыга. Адреналин барлыкка килә һәм курку хисен баса. Хис кичерешләрне җиңәргә якыннары ярдәм итә. Геройны өендә хатыны һәм улы көтә. Рамиль Гарифуллин алар янына яраланганнан соң кайта. Ир-ат минада шартлый, аны могҗиза белән генә табалар һәм чыгаралар. Случайно прямо. Очраклы рәвештә бер малай әллә адашкан, әллә башка нәрсә. Без дошманнар квадроциклда бара дип уйлаган идек, безнеке булып чыкты. Малайлар мине алсыннар диделәр. Мин үзем булдыра алмас идем. Госпитальдә аягын ампутацияләргә туры киләчәге ачыклана. Бу яңалыктан ул шок хәлендә була. Когда начинаешь задумываться, то есть остается. Үзем генә калып уйлана башлагач, уйлардан тетрәнеп китә идем. Аннары кинәт башка фикерләргә күчәсең. Бу халәтне шулай җиңеп чыктым. Батырлыклары өчен сугыш хәрәкәте ветераны бүләкләнә. Беренче бүләге махсус хәрби операциядә катнашкан өчен, икенчесен яраланганнан соң тапшыралар. Хәзер Рамиль Гарифуллин тыныч тормышка күнегә, IT белгечкә укырга планлаштыра, чөнки иске һөнәре турында яралану аркасында онытырга туры килгән. Ир-ат сугышчан туганлыкта тора, оешма белән берлектә яшьләргә патриотик тәрбия бирү белән шөгыльләнә. Человек, не знающий свою историю, нет будущего. Үз тарихын белмәгән кешенең киләчәге юк, алар әтиләре һәм абыйлары ничек илне яклаганнарын белергә тиеш. Эстафеталар, киртәләр аша йөгерү, шар кабарту һәм интерактив пазллар җыю. Һәм булар барысы да юл хәрәкәте иминлеге тематикасы кысаларында. 10нчы лицейда спорт уен ярышлары узды. Анда балалар һәм ата-аналар катнашты. Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе, дәүләт автоинспекциясе һәм беренчеләр хәрәкәте хөкемдарлар булдылар. Гүзәл Жигангалина беренче сыйныфта укучы кызы белән юл куркынычсызлыгы юл драйвы спорт уенында беренче тапкыр катнаша. Захотелось принять участие. Бала тормышында катнашасы килде. Ул юл хәрәкәте кагыйдәләрен белсен һәм юлны дөрес кичсен, өйгә имин генә кайтып җитсен өчен. Хәер, бала мәктәпкә һәм өенә мөстәкыйль йөри һәм төп кагыйдәләрне инде өйрәнгән. На красная. Кызылга мин басып торам, яшелгә юлны кичәм, сарыга мин яшелнең януын көтәм.
Бу бәйрәмдә яшел төсне алып баручы биреп торды. Ул катнашучыларга биремнәрне аңлатты. Барлыгы 10 этап булды. Алар арасында киртәләр аша йөгерү, самокатта йөрү, светофор җыю өчен шар кабарту, интерактив пазллар белән эшләү, шулай ук иҗади өй эше. Дочка позвала. Кызым үз командасы өчен катнашырга чакырды, аларга җиңәргә ярдәм итәргә. Поддержать Үз сыйныфыма һәм дусларыма ярдәм итәргә килдем. 10-нчы лицей исә үз укучыларына һәр нәрсәдә ярдәм итә. Анда юлда үз-үзеңне тотуга аерым игътибар бирелә, дип сөйләде педагогларның берсе. Барысы да балалар куркынычсызлык турында белсен һәм юлда игътибарлы булсыннар өчен. В нашем лицее регулярно проводятся мероприятия по безопасности. Безнең лицейда даими рәвештә юл хәрәкәте иминлеге буенча чаралар үткәрелә. Башлангыч базаның һәр сыйныфында бездә яшь юл хәрәкәте инспекторлары, активистлары булдырылган. Анда без төрле чаралар үткәрәбез. Катнашучылар арасында 1-нче, 2-нче һәм 3-нче класслар бар. Командалар тиешенчә бүлештеләр һәм бу яшь төркемен очраклыгына сайламадылар. Это такой возраст, когда дети еще уже... Бу шундый яшь балалар мәктәпкә мөстәкыйль йөриләр, ләкин юлда үзләрен әле дөрес тоту күнекмәләре җайга салынмаган. Кызганычка каршы, мондый балалар юл транспорт һәлакәтенә эләгәләр. Шуңа күрә бүген нәкъ менә шул яшь алынган һәм без бу чара үз җимешләрен бирер дип өметләнәбез. Ярышларда 15 кешедән торган 3 команда катнашты. Мондый чаралар лицейда чиреккә 1 тапкыр үткәрелә. Әлмәт районында ишек алларын ремонтлауга ярты миллиард сумга якын акча тотылачак. Эшләр башкарыла торган территориялар исемлегендә барлыгы 51 ишек алды. Тулы исемлекне QR-код буенча күчеп безнең сайтта карарга була. Объектларда юллар һәм тротуарлар, урамнарны яктырту системасы яңартылачак, балалар һәм спорт өчен җиһазлар, контейнер майданчыклары, эскәмияләр урнаштырылачак. Төзекләндерү эшләре юл төзелеш сезоны башлангач старт ала. Программада катнашу өчен беркетмәләрне һәм схемаларны имзалаганда халыкның активлыгы кирәк. Бу документлар халыкның төзекләндерү программасында катнашу теләген раслый һәм эшләрне башкаруга ризалык бирә. Әгәр торак милекчеләренең процент буенча тавышлары җитмәсә, кворум булмаса, ишек алдында эшләр башланмаячак. Безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыруның 5 елында Әлмәт районында 300 ишегалды территориясе ремонтланган. Әлмәттә 300 меңнән артык чәчәк утыртылачак. Яшь үсемлекләр шәһәр урамнарын быел җәй көне үк бизәячәкләр. Хәзер чәчәкләр теплицаларда үсә, аларны автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре карый. Араларында инде традиция буенча петуниялар, бәрхәт чәчәкләре, колеуслар һәм сценарийлар. Беренче утырту май аена планлаштырылган. Әлмәт районында кискен респиратор авыру диагнозы куелган кешеләр саны бер айда гыйнвар белән чагыштырганда 200-гә арткан. Эпидемиологларның статистикасы шундый. Аны тулыландырмас өчен нишләргә? Бу хакта Әлмәт районара күп профильле хастаханәсенең гомуми практика табибы сөйләде. Узган атна башыннан медицина учрежденияларында санитар-эпидемиологик чаралар күрелгән. Бу кискен респиратор авырулар һәм грипп белән авырулучылар саны арту белән бәйле. Табиблар профилактика чаралары турында искә төшерә: дөрес туклану, спорт, гигиена, битлек режимы. Әгәр дә организм инфекцияга бирешкән булса, дәвалауны мөмкин кадәр иртәрәк башларга кирәк. Прежде всего, это изоляция, это постель. Барыннан да элек бу изоляция, ул ятып туру режимы, күп су эчү һәм табиб чакырту. Әгәр бу мөмкин булмаса, вируска каршы препаратлар, температураны төшерүче витаминотерапия, температура 38 градустан артып китсә, температура төшерә торган препарат куллана башларга кирәк. Авыручыларның төп өлеше эшләүче гражданнар, нәкъ менә алар авыруны ешрак аяк өстендә кичерә. Бу өзлегүләргә китерергә мөмкин. Самолечение может вызвать... Үз-үзеңне дәвалау бик күп өздегүләр китереп чыгарырга мөмкин. Гадәттә, авыруны 4-5 көнендә бизгәкнең артуы, сулыш алуның кыенлашуы, йөткергәндә күкрәк читлегенең авыртуы. Һичшиксез, монда үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнергә ярамый һәм табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Эпидемиологлар мәгълүматларына караганда, гыйнварда Әлмәт районында кискен респиратор вируслы инфекцияларның һәм гриппның 927 испатланган очрагы теркәлгән. Февральдә бу сан шактый арткан 1153. Авыручылар саны артуга карамастан, табиблар бу күрсәткечнең узган ел белән чагыштырганда кимрәк булуын билгеләп үтәләр.
Кышны спорт чарасы белән узаттылар. Әлмәттә ветераннар өчен спорт ярышлары узды. Вакытларын файдалы һәм күңелле үткәрер өчен 100-гә якын актив ял итәргә яратучы кеше җыелды. Стартка көмеш яшьтәге спортчылар чыга. Барлыгы 12 команда Иске Суркинадан, Кәләйдән, Ямаштан һәм Әлмәттән. Люди идут с хорошим настроением. Я в шутку говорю, наконец-то пришла зима. Кешеләр яхшы кәеф белән килә. Мин шаяртып, ниһаять кыш килде дип әйтәм. Зур карны сагындык. Өстәвенә менә табигать, җәяүләр юллары күп. Җәй көне без еш кына җәяү йөрибез, ә кышын бигрәк тә. Саф һава һәм чаңгы яратучыларга 1 һәм 1,5 чакрым араны үтәргә туры килде. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым ярышлар оештырылды. Сегодня мы собрались... Бүген без монда үз сәламәтлегебез өчен җыелдык. Саф һавада булу, күңел ачу, искиткеч һава торышы. Чарадан яхшы кәеф көтәбез. Чаңгы узышлары нәтиҗәләре 3нче буын спартакиадасы исәбенә керәчәк. Әлмәт көрәшчеләренең хәзинәсе тагын бер медальгә артты. Арина Алексеева Якутскида узган халыкара турнирда 2нче урын яулады. Ярышлар Олимпия чемпионы, СССРның атказанган спорт мастеры һәм тренеры Роман Дмитриев истәлегенә багышланды. Якташыбыз 62 килограммга кадәр авырлык категориясендә Россия җыелма командасы составында чыгыш ясады. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.